Ранель. Әйе. Ничәнче класста син? 5, 6. Алтынчы. Алтынчы класс. Мин Раил, тоже алтынчы класс. Айсылу алтынчы класс. Айсылу дүртенче класс. Эльмира өченче класс. Нурсәйдә алтынчы класс. Рафаэль Ничәнче класс? Өченче. Менә ни эшләп егет утыра өченче класста. Ярар. Тимур алтынчы класс. Тимур алтынчы класс. Ярар. Исемнәрегез нык матур. Мин Лилия апа бит инде, әйме? Менә гәҗиттә шигырьләр укырга яратабыз дип әйттеләр. Тагын хикәяләр укырга яратабыз дип әйттегез, әйме? Ә тагын ни темалар сезгә үзегезгә ошый? Гәҗиттә түгел, ә гомумән. Инстаграмда, ТикТокта. Тагын нәрсә бар? Кроссворд. Кроссворд. Тагын нәрсә бар? Сканворд. Сканворд. Ә тагын? Башкалар Табышмаклар. Тагын. Мәкальләр. Мәкальләр. Рецептлар. Монысы Айсылу ярата. Егетләр нәрсә ярата? Ранелләр. Менә Рай. этот газетның иң соңгы строчкалары анда нәрсә, ну, анда нәрсә генә ясарга, ну, менә инде нәрсә ясарга ярый монда язылган. Нәрсә ясар? Кроссвордлармы? Ну, сканворд ясарга анда. Бер көнне мин анда этот укыдым. Кош, кошларга этот Җимлек. Җимлек, әйе. Ничек ясарга. Молодец, яхшы. Үзең кулланып та карыйсың, әйеме? Әйе. Ярар. Өченче класс егетенә безнең нәрсә Ә син нәрсә яратасың? Әйдә, ярар, алтынчы класска күчерәбез инде. Исеме ничек булды? Рафаэль. Рафаэль. Мин кызыкны яратам. Кызыкны яратасың? Ә гәҗиттә кызык нәрсә ул? Әкиятләр. Мәзәк. Мәзәк укыганыгыз бармы? Әйе.